Әзиз мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Әлеге махсус чыгарылышта без сезгә атна дәвамында татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы вакыйгаларны күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Рамазан изге гамәлләр ае. Ул айларның султаныдыр. Төп ният Аллаһ ризалыгы өчен фарыз гамәлне үтәү, ураза тоту. Милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәкләрдә Рамазан аеның барышы турында тапшыруыбызда һәр даим сөйләп торабыз. Бүген без Татарстан мәчетләренә сәяхәт кылырбыз. Нинди изге гамәлләр башкарыла? Гомумән Рамазан аеның ураза тотуның савабы нидән гыйбарәт? Бу һәм башка сорауларга җавап киләсе видеоязмада. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. 6 майда Рамазан шәриф айына кердек. Ул 29 көн дәвам итә. Бу айда ихлас күңелдән кылган дуга һәм ялвару, тәүбә вә истигъфар кабул кылынуы күп дини чыганакларда әйтелә. Төп булган асыл Аллаһ ризалыгы өчен ураза тоту. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям адәм баласының хылкын шулай бит инде ул һәр вакыт белә. Шуның өчен Расулыбыз әйтә, уразаны тоту гына түгел, әлбәттә инде нашыр гамәлләрдән, сүзләрдән һәм кабахат гамәлләрдән ерак булырга кирәк икәнлеген без инде аны онытмаска тиешле булмыйбыз һәр вакыт. Аннары менә ураза тотучылар арасында бар шундый кешеләр, алар менә тиешле намазларны башкармыйлар, дугаларны укымыйлар, ләкин ураза тоталар. Менә аның савабы, андый төр уразаның савабы буламы? Мәсәлән, кеше бүген ураза тота, иртәгә намазга баса. Берсе көнгә хаҗга бара. Башы булырга тиеш. Бу ифтар мәҗлесе, таравих намазлары. Һәм инде ул уйлый бит инде, фикерли, ул инде нәтиҗә ясый бит үзе. Аннары вакыт килеп җиткәч, ул уйлый, каралы мин намазга басам әйбәт була дип. Шуның өчен бер үтәргеч Рамазан. Ураза Рамазан айының бер фарыз гамәле. Ярдәмгә мохтаҗларга игелек, изгелек кылу шушы айга хас тагын бер күркәм сыйфат. Ярдәм мәчетендә эшләп килүче Милли Ислам Хәйрия фонды мондый гамәлләрне Рамазан аенда гына түгел, ел дәвамында башкара. 4 майдан фондның уку тернәкләндерү үзәгендә йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проектының курслары эшли. Россия төбәкләреннән, Татарстан районнарыннан бер ай дәвамында 50дән артык кеше укый. Бу күрмәүчеләр өчен җәннәт дип биредә шөгыльләнүчеләр. Рауия Рамазанова Башкортстанның Кушнаренко авылыннан 47 яшендә дөм сукыр кала ул. Монда инде беренче килүем 6 ел элек булды. 60 яшемнән соң гына башладым мин. Бик якын итеп, бер туганнар кебек итеп каршы алдылар. Бик яйлы өйрәнеп киттем, чөнки бөтенесе сукырлар өчен җайлылаштырып эшләнелгән монда. Лифтлар әйтеп тора, бүлмәләргә кнопкасына бассаң, әйтеп тора кайсы бүлмә икәнен. Шушылай итеп мин тиз өйрәнеп киттем. Укытучым Брайль системасы буенча башта без рус хәрефләрен өйрәндек. Татарчада мин үз теләгем белән сорап өйрәндем, башкортчада өйрәндем. Ул Мөхәммәд Әмин хәзрәт булды. Ул бер тапкырда кояш нурларын күрмәгән. Флюра апа Әхмәтшина Алабугадан. Диндә мин инде яшьтән ди, бирегә һәр елны килә. Бик зур нәрсә бирде бу центр безгә. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, Коръәнне кулыбызга алып, Коръән укырлык хәлгә килдек, әлхәмдүлиллаһи. Коръәнне өйләребезгә дә кайтып биреп кайтардылар. Өйләребездә дә Коръән укыйбыз, Аллаһка шөкер. Бик канәгать, бик рәхмәтле мин бу нигә центрга. Ялгызы тора, Брайл шрифтлы календарем дә, вакытны әйтә торган сәгатем дә бар. Тормыш җайга салынган ди Флюра апа. Уразада. Авыр түгел. Аннан соң менә безне тыңлаучылар, караучыларга әйтәсем кирәк, күрмәгән кешеләргә, курыкмасыннар, килсеннәр шушында. Иманга килсеннәр, уразалар тотсыннар, намазлар укысыннар. Куллары белән тотып Коръәнне укысыннар дип гән теләгем бар. Ислам динен саклагыз, ислам динен өйрәнегез. Дингә ышанып, үзегезне шуңа карап тәрбияләгез, үзегезне түгел, бала-чагаларыгызны да һәм тирә-яктагы күршеләрегезне дә тәрбияләргә хәрәкәт итегез. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим.
Тормыш кайный. Төштән соң мәчет янындагы учакта ифтарга әзерлек эшләре башлана. Ярдәм мәчетендә Рамазан ае дәвамында көн сайын 1200 кешегә 3 чатырда оештырыла ул. Сәхәргә дә 300гә якын кеше килә. Поварларыбыз монда сәгать 2-дә эшли башлыйлар инде. Безнең меню шулай итеп төзелгән, төрледән төрле инде. Көн саен төрле меню. Бүген менә монда безнең яшелчә ашы һәм шулай ук пулау. Һәм менә сәхәргә шулай ук әзерләнә. Безнең өстәмә рәвештә тагын күрмәүчеләр өчен без реабилитатлану курслары үтәмендә аларга әзерлибез шулай ук төрле ярмалардан җиңел генә боткалар. Ризыкның ләззәтен, кадерен аңларга ярдәм итә Рамазан ае. Ифтар ашларын оештыручылар дини лидерлар, сәясәтчеләр, эшкуарлар, мәдәният һәм фән эшлеклеләре, иҗтимагый оешма вәкилләре. Ифтар, вәгазь, Коръән уку, шигырьләр һәм нәшидләр белән үрелеп барыла. Аллаһның рәхмәте генә төшсен, бөтен яктан килгән монда. Минем монда беренче генә килүем, шул кадәр ихлас күңелдән каршы алдылар. Шул кадәр тәрбиялиләр. Левченко поселогыннан шул мәчеткә шунда йөрүче шул бистәнең әбиләре күбез. Менә теге баштагына инде берничә бу яктан килеп йөрүче бар, калганнарыбыз автобус белән алып киләләр, автобус белән алып китәләр. Безне теге үзебезне Сөләйман мәчетенә анда ифтарлар кылып шулай итеп кайтабыз. Аннары соң Рамазан айында тоткан уразалар ул Аллаһ Тәгалә өчен тотыла. Рамазан айында шайтаннар бугауда була. Анда беренче 10 көнне рәхмәт өчен инде, икенче 10 көнне мәгъфирәт, тәүбә истигъфар кылып гөнаһларны гафу итү өчен була. Өченче 10 көнне ул инде җәннәткә сабиту була. Казанда гына түгел, республикабызның башка шәһәр авылларында да Рамазан ае оешкан төстә бәйрәм рухында уза. Мисал өчен Кукмара районының Туйынбаш авылы. Туйынбашта гадәт шундый, Рамазан ае дәвамында халык ахшамга кадәр Коръән сүрәләрен тыңлый. Бер ай дәвамында алар аны укып та чыга. Мәчеттә инде 12 ел дәвамында Габделхай Гомәров имамлык итә. Яшь ярдәмчесе дә бар. 2015 елда яңа мәчетле булалар. Халкыбыз динле, Худайга шөкер ди мәчет имамы. Урана тотышы бик күп тотмаучы әз дип әйтеп әйтәс килә. Ирләр дә күп тота. Тарах намазында да күп булабыз, әлхәмдүлилләһ шөкер. Рамазан айының беренче көненнән башлап мәчеттә халык көче белән ифтар мәҗлесләре оештырыла. Акшамнан соң вагыз үткәрәбез. Ясты вакытта Рамазанда, шушы Рамазанда теләкләрне телибез. Рамазан бик хөрмәтле ай. Рамазан айын ураза тотарга кирәк, тарах намазга кирәк. Рамазан айында bütün günahlar, urazat tutuşun bütün günahlar yarlıqana deyil vetilgen. Şuşuları anlatабыз. Гомумән, бу салага әле без алдагы тапшыруларыбызда тагын әйләнеп кайтырбыз. Тоткан уразалар кабул булып, изге теләкләребез чынга ашсын. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан, Кукмара районы. Ульяновск өлкәсенең Николаевка районы Татар Сайманы авылында ата-аналар үзләренең балалары өчен туган тел дип рус телен сайлаганнар. Шулай ук өлкәнең башка уку йортларында да байтак татар балаларына ана теле урынына рус теле мәҗбүри укытыла. Бу фактлар төбәкнең татар милли мәдәни мөхтәрияте һәм мәгариф министрлыгының уртак тикшерү вакытында ачыкланды. Гыйнвар-май айларында өлкәнең 22 урта гомум белем бирү мәктәпләрендә узган тикшерүләрнең барышы һәм аның кайбер нәтиҗәләре белән үз хәбәрчебез Рамис Сафин таныштырыр. В соответствии с поручением губернатора Ульяновской области 23 августа 2018 года номер 384, согласно распоряжению Министерства образования и науки Ульяновской области об организации тематических выездов муниципальной образовательной организации, находящейся на территории Ульяновской области, в целях анализа состояния преподавания языка, истории и культуры родного народа. Төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе үтенече буенча әлеге тикшерүләр 1999 елдан бері уздырыла. Уку ел башында ук өлкәнең мәгариф һәм фән министры мондый тикшерүләр хакында әмерен чыгара. Шунысы игътибарга лаек 7 кешелек бу комиссия составына керүчеләрнең өчесе татар автономиясе вәкилләре. Бар табабыз шундый түгәрәкләр кайсы, практически русча баралар. Аның белән без согласка килмибез. 50%
күбрәге булсын татарча. 3 ай дәвамында мәктәпләрдә ана теле укытуны оештыру мәсьәләләрен тикшерү барышында шәһәр мәктәпләре генә түгел, авылныкылар да иләк аша узды дисәк тә була. Өлкәнең Татар Сайманы авылында татар теле мәктәп эшли башлаган еллардан бирле алып барылган. Без мәктәптә укыдык, әлифбадан башладык. Безнең учителебез иде Саяков Мәүлид Кәримович. Безне укытты, бик яхшы учителебез иде, аңлата иде. Минем балам Саяков Раил, хәзер укый Ульяновскийда педагогический университетта, спорт факультетта. Үзе Сайманда 1-нче класстан 11-нче хәтле бик яхшы татарча укыды. Участвовать итте татарча конкурсларда, олимпиадаларда. Сөйләмнәреннән күренеп тора, Алиса белән Галия укыган елларда татар телен дәресләрдә өйрәнгәннәр. Узган уку елыннан авылның барлык ата-аналары да татар теле укытуны кирәк санамаган. Искиткеч нәрсә булып китте. Шундый зур мәктәптә, институт шикелле мәктәптә татар теле без юк. Мин бу эшкә килешәлмим. Бу башкасымый. Бу руководительләрдән зависит. Мәктәп директорыннан, миңа кажется, зависит. Ул әгәр шәндә әйтсә, никакой родитель безгә кирәкми. Без татар теле укыйбыз. Всё. Сайманда внеурочка җитәкчеләре, директор школы инде әйткән, ни дигән, бездә төрле милләт кешеләре яши. Нәрсә алалар, шуны алабыз дигән. Зур еллардан бирле татар телен укыткан тәҗрибәле укытучы Нәсиха апа хаклы. Мәктәпләрдә татар телен укыту беренче чиратта директордан һәм укытучыдан тора. Күршеләр генә урнашкан Әхмәтле авылында татар теле 1-9 сыйныфларда фән буларак укытыла. Татар әдәбияты дәресләрендә без өйрәнәбез бөек язучыларыбызның тормышын һәм иҗатын, кайсылары безнең укучыларда тыйнаклык, хезмәт сөю, михырбанлык сыйфатлары тәрбияләргә өйрәтә. Ульян шәһәренең барлык мәктәпләрендә дә татар теле өйрәнү дәресләрдә, түгәрәкләрдә һәм сыйныфтан алып барыла. Шулай да тикшерү шактый гына җитешсезлекләрен дә ачыклады. Быелгы тикшерү вакытында кайбер мәктәпләрдә ата-аналарга туган телне сайлап гариза язганда әзер бланкка баштан ук рус телен ана теле дип күрсәткәннәр. Бу законны тупас бузу булып санала. Ульян шәһәреннән Марат Якупов мондый гаризаны күргәч, күрше милләт телен сызып татар теле дип язган. Хәзер мәктәптә укучы 180 татар баласының берсигенә, аның улы Айса Якупов кына татар теле дәресенә йөри. Закон буенча мәктәп аңа шартлар тудырырга тиеш. Мәктәпләрдә әгәр дә татар теле, татар мәдәнияте, татар тарихы өйрәнелми икән, шул мәктәпләргә инде киләсе уку елыннан кертергә тырышабыз һәм әгәр дә инде кертелгән булса, аларның сәгатьләр санын арттырырга, укучылар санын арттырырга киңәш итәбез. Менә шу юнәлештә эшләүне киләсе уку елында да дәвам иттербез дибез. У вас по отчету на 1 сентября было 78 татарских детей. Но то, что вот здесь нам представлено, значит, вот здесь 15 детей занимается в кружке, ну, довольно-таки нормальный план, как говорится. Но здесь из 15 только 5 татарских фамилий. Я не думаю, что вы их относили там вот в учете к татарским детям. Татары остаются вне. Ну пусть русские изучают татарский язык, хорошо, но наши татарские дети не охвачены. Шәй дәвамында барган тикшерү вакытында кайбер директорлар белән сөйләшү әнә шулай югары тоннарда барды. Мәгариф министрлыгы вәкиле исә кайберләрне Россиянең мәгариф турындагы законын кабаттан укып чыгарга һәм өйрәнергә тәкъдим итте. Татар, Чуаш һәм Мордва автономияләре исә җәен график буенча гомум мәктәп ата-аналар җыелышларында катнашып, ана телен өйрәнү буенча бала хокуклары белән таныштырачаклар. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Үләрмен дә, онытырлар дип, юка гына йөрәк янасың. Тамбов урманнары сагыныр әле, үзе үстергән бунтарь баласын. Тапшыруыбызны Хади Такташ шигырь юллары белән дәвам итәбез. 118 ел элек дөньяга аваз салган, нибары 30 ел яшәп калган, әмма татар әдәбиятын үзенең кабатланмас иҗаты белән байыткан шагыйрь. Хади Такташның иҗаты бүген тиешенчә бәяләнгәнме? Минем Такташ операсы шагыйрьне яңа көтелмәгән яклардан ачты. Премьерадан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Оклы-каралы декорацияләр, бушлык һәм караңгылык. Бөек шагыйрь Хади Такташның үлер алдыннан нинди газап кичергәнен татар халкы белә микән? Бу турыда уйланып караганы бармы? Еш кына уйлыйдым, хәзергәчә дә уйлыйм. Бу кеше үзенең соңгы мизгилләрендә нәрсә уйлады, нәрсә кичерде микән дип. Нинди үкенечләре исән төште микән аның? Нинди югалтулары, мин
дұрыс яшадым деп ойлаймын екен ол деп. Һәм біз операда менә шу сорауга үзебезчә җавап бирергә тырыштык. 30 яшь булса да ул бик карт күренгән иде. Аның хисләрен күрсәтү өчен без аклы-каралы дип уйладым мин үзем. Чөнки кулъязмалар ул вакытта менә шул стильне бирә инде. Менә шуңа күрә бөтен мебельләр һәм декорациялар шул хатларны, аның хисләрен әйтергә тиеш менә. Ул хаос аның башындагы хаос. Чөнки ул арган. Бу бөтен декорациялар аның эчтәге хисләрен сөйләргә тиешләр. Минем Токташ операсын тамашачы март аеннан ук көтте. Бу бит шундый зур машина, дөресен әйткәндә, монда оркестрның ничәгенә барысында бергә җыеп репетиция ясау шундый авыр. Чөнки монда без бер театрга кермибез, бер театрда эшләмибез. Ничектер һәрберсенең үз аерым үзенең эшли торган урыны бар. Шуңа күрә без монда зал эзләп интектек. Беренче чиратта вакыт эзләп интектек. Булай тотынгач инде ахырга таба менә бер 2 атна үзебезгә генә багышлагач, менә шунда рәхәтләнеп йөздек. Сүз уңаеннан драма театрында эшләүче Лилия Әхмәтова өчен бу дебют. Ул беренче тапкыр операга алынган. Шундый бик кызык ачыш ачты үзем өчен. Ильяс композитор буларак минем эшнең яртысын ул башкара. Чөнки актерлар җырлаганда җыр белән җырның җырга салынган хисләрне биреп минем задачаларны үтиләр. Шундый рәхәт. Миңа бик күп иттереп, озак иттереп аңлатасы да юк. Мин генә аңлатам. Ичке халәтен. Дип рольдә тамашачыга яхшы таныш Артур Исламов. Яшь Токташны Илгиз Мөхәддинов уйный. 24 яшьлек, киләчәккә зур өметләр багылаган бер егет. Һәм бу роль миңа бик якын. Хәзерге көндә дә мин ничектер киләчәккә ниндидер планнар төзим. Өметләнәм яхшылыкка, шундый тормышымда күп ниндидер әсәрләр күрергә, эшләргә, алар белән, музыка белән бәйле. Шул якын миңа бу образ. Токташның илһамчысы ролендә Эльза Исламова үз образын шактый катлаулы булуын яшермәде. Минем өчен бик кыен, әлбәттә, чөнки анда партиясы да бик драматик, һәм инде роле дә бик кыен, либреттосы бик кыен иде. Сүзләре анда бик шундый поэтик янынан бик матур да ул, һәм җыр буенча, опера буенча ул бик кыен текст. Аны ятларга да бик кыен. Аны әйтергә дә бик кыен аны. Шуңа күрә инде бу роль минем өчен ул бер ниндидер икенче дәрәҗәгә күтәрү ничектер менә шуларак. Либретто авторы Рузель Мөхәммәтшинның бу күптәнге хыялы булган. Мин гомер буе Токташны яраттым. Мин аны беренче укуымда гашыйк булдым аның иҗатына. Шуңа күрә һәм бүгенге көнгә кадәр даими рәвештә укып, өйрәнеп, биографик материалларын, караламалары белән оригиналь әсәрләрне чагыштырып, хатларын укып. Шул менә бөтенесе бер мизгелдә җыелды да, мин инде иң беренче тулаем картина тугач күз алдымда. Булар буенча бик матур бер моноспектакль шәп булыр иде дип күз алдыма китергән идем. Бик зур фаҗига минем өчен. Ул безнең милләтебезнең бик авыр ярасы. Аның иң тетрәндергече шул да, ул шигырьләрендә бер төсле булса, хатларында, истәлекләрдә без гомумән икенче кешене күрәбез. Бер актлы операны тамашачы тында алмый карады. Соңыннан артистларны алкышларга, чәчәкләргә күмделәр, сәхнәдән җибәрмәделәр. Токташның менә шушы гомер юлын искә алганда, аны бит инде бик нык тәнкыйтьләр. Синтеге мәңгелек темасына фәрештәләр турында язганда, пәйгамбәрләр, безгә менә социалистик чынбарлыкны тасвирлый торган шигырьләр кирәк дип, шу совет заманына яраклашып бетә алмый, һәм үзе дә һәлак була. Аның үлемен әлбәттә һәлак булды дип кенә бәяләргә мөмкин. Ләкин менә шын шигъриятның җиңеп чыгуын, шын музыканың җиңеп чыгуын күрсәтә дип уйлыйм мин бу әсәрне. Бик күңелне эләктереп ала. Аннан соң бик көчле артистлар, көчле состав. Гомумән мин бик шатландым монда Токташ ролендә Артур Исламов булганга.
Biz Артур Исламовка инде бик теге элегелектен таныш һәм эшләгән дә бар безнең белгәнегез шәйне карап булатны чыгардык. Минем Токташ операсы тагын кайчан куелыр, әлегә билгесез. Ә Тинчурин театр сәхнәсендә димәк әле кабаттан Кара Булатны да күрергә мөмкин булачак. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. Искә алып мине быел тагын тиргиләрдер хөрмәт гөлләре. Минем әле алар турында бит ярты сүз дә язган юк әле. Халкыбызның күренекле шагыйре Хәсән Туфан әлеге шигырь юлларын 1947 елда яза. Аларны ул туган авылы Аксубай районы Иске Кәрмәт авылына багышлый. Шагыйрь 15 яшендә абыйлары артыннан Уралга бәхет эзләп киткән. Туган җиренә улыгайган көннәрендә генә әйләнеп кайта. Бүген шагыйрьнең туган нигезе урынында музей эшләп килә. Анда без дә булып кайттык. Татарстанның хәзерге Аксубай районында Иске Кәрмәт авылы гадәти татар авылы, әмма күп хәлләрне кичергән бу авыл. 1740 елларда көчләп патша тарафыннан чукындырылган, 1830 еллардагы чуалышлар чорында христиан диненнән бөтенләй баш тарткан. Иске Кәрмәт авылы ул борынгы авыл, аның барлыкка килүенә дә инде 450 елдан артык. Авылда элекедән үк яши өч төрле милләт. Кәрмәт елгасы урталыгы бүлеп уза. Кәрмәт елгасының суң ягында урыслар, чуашлар яши, уң ягында татарлар яши. Ләкин без бер-беребез белән сугышып, урышып яшәмәдек, дус яшәдек. Монда хәзер инде монда уже күбесе чуашлар күйеуге чыга, татарларга деген кебек, татарлар чуаш кызларын алалар деген, күбесе инде уже берләшкәннәр уже. Менә шушы авылда 1900 елның 9 декабрендә әти-әнисенең соңгы 10 баласы булып Хизбулла исемле малай дөньяга килә. Тарих аның исемен үзгәртеп китапларына Хәсән дип язар, фамилиясын Туфан дип танытыр. Хәсән Туфанга 90 яшь булган вакытта иң беренче музейны кичкенә генә бер бүлмәдә ачтык. Аның турында материаллар җыштырдык. Сарыгаеп биткән газетлардан, Туфан турында язган газетлардан материаллар эзләп, ул күргән кешеләр белән очрашып, Казаннарга барып, Хәсән Туфан турында материалларны җыштырдык. Һәм 90 яшьлегенә кичкенә генә бүлмәдә булса да музей ачтык. Бу музейның стеналары басып торды 1 ел ярым, 2 ел. Яның ишеге дә, тәрәзәсе дә уелмаган иде. Анарга внимание бирүче аз булды. Авыл кешеләре бит инде юк акчага музей төзи алмыйлар. Һәм безнең бәхеткә Илһам Госманович килде. Илһам Госманович җәйге уборка вакытында килсә дә, 1-2 көннән соң безнең авылга килеп чыкты. Һәм Рушания апа музейны эшләргә кирәк дигән сүзне әйтте. Һәм мин бик шатланып каршы алдым, конечно, бу сүзләрне. Шуннан безнең эшләребез башланды. Мен 1999 елны мен Тимир Шәрипов Аксубай администрация башлап итеп куйганнан соң эшләр бик күп инде. Проблемалар бик күп, сукаланмаган җирләрдә, алынмаган шәкәр чөгендердә, ишелгән фермаларда. Әйтәм Шәрипов, ничек килергә, монда нәрсәдән башларга белгән юк. Ну килермен инде дим. Аннан соң инде Нәбира Гимаддинова, Василия Шарисянна, Фуатовы, Галимуллин килделәр дә бергә карап алдык инде. Килсә монда бер биткән генә усак бурасы тора. Әйтәм, булай итеп булмый инде буны. Ясагач инде яхшы иттереп ясарга кирәк. Бик кеше бит Хәсән Туфан дип, шулай итеп шуннан чыгып, бу эшне республиканың булышлыгы белән башлап җибәрдек. Хәсән Туфанның музей йорты бу авыл өчен генә түгел, район һәм Татарстан өчен дә мәдәни һәм тарихи хәлкәл. Монда республикадан гына түгел, чит илдән дә бик күп кунаклар килә. Һәр берсе экскурсиядан аның фаҗигалы язмышы һәм көчле шәхес булуы турында белеп, күз яшьләре белән кайтып китә. Музейбез ичелештән тора. Беренче өлеше аның Хәсән Туфан һәм аның бала чагы дип атала. Икенчесе Хәсән Туфан һәм аның репрессия еллары. Өченче залыбыз инде Хәсән Туфан һәм аның авылдашлары дип атала. Сез күргәнегезчә, Хәсән Туфан менә шушындый урта хәлле христиан гаиләсендә бар, дөньяга 10нчы бала булып туа. 15 яшендә Хәсән Туфан авылдан чыгып китә. Шуннан соң инде авыл 55 елдан соң туган авылына кайтырга бәхетенә ирешә.
Хасан Туфанның музейінің икенче өлеше Хасан Туфан һәм аның репрессия еллары дип атала. Бу өлешебез безнең Хасан Туфанның Казанга кайткан чорына туры килә 23-25 елларда Казан шәһәренә кайткан яклары туры килә. Бу өлеше безнең Хасан Туфан һәм аның Казан квартирасының күренеше. Хасан Туфанның музеенда безнең 1000 грамнан артык шәхси үзенең әйберләре саклана. Аның тормыш юлының иң авыр чоры менә шушы пешмәккә урнаштырылган, аның репрессиялары бит инде аның менә шушы анпаймысы аркасында туры килә. Ләкин ул вакытта да ул бирешми, үзенең язуын, шигырь язуларын ул анда да дәвам итә. Киләсе елда Хасан Туфан тууына 120 ел тула. Шул уңайдан районда әзерлек инде бүгеннән башланды. Хасан Туфан укулары үткәреп киләбез. 4 номинациядән үткәрәбез. Конкурсны республика күләменә күтәрәсе килә, бик нык күтәрәсе килә. Шушы Хасан Туфаныбызны, якташыбызны. Хасан Туфанның иҗаты, туган ягы, аның табигатенә ярату хисләре белән сугарылган. Яратмаслык та мөмкин түгел. Аксубайның табигаты искиткеч матур. Аксубай бит инде ул Аксу, бай дигән сүзе. Аксу, ул чишмәләр, 54 чишмә обустроены безнең әле бер 100дән артык чишмәләр вакытын көтәләр. Аксубай белгәнчә күп милләтле район, монда өч төрле халык яши, тату яшибез. Күргәнегезчә, белгәнегезчә инде ахыргы елларда бик программалар күп, район үзгәрә, матурая, авыллар да шулай ук. Мөмкинлекләр дә һәр даим тудырылып тора. Мәдәният та, сәнгать та үсештә, белем алу мөмкинлекләре артканнан арта бара. Аксубайыбызда инде балалар өчен бик тә уңайлы шартлар тудырган. Бүгенге көнне Аксубай районында 30 мәктәп эшләп килә һәм 12 балалар бакчасы һәм истәмә тәрбия буенча учреждениялар эшләп килә безнең районыбызда. Балалар Аксубай районында туып үскән күренекле шәхесләре белән горурланып үсәләр. Иҗатларын өйрәнеп кенә калмыйлар. Республика күләм, Россия күләм конкурсларда катнашып, якташларының данын еракка тараталар. Роза Диатуллина, Татарлар, Аксубай районы. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Дөньяларыбыз тыныч булсын, төрле җирләрдән җыелган хәбәрләребез сөенечле генә булсын. Сау булыгыз.